Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Татарстан журналистлар берлегендә күп кырлы талант иясе журналист, язучы, рәссам Дания Гайнетдинованың чираттагы күргәзмәсе тәкъдим ителде. Күргәзмә ачылу тантанасын безнең коллегаларыбыз да күреп кайтты. Татарстан телерадио компаниясы хезмәткәрләре өчен әлеге күргәзмәнең ачылуы менә Казанда чираттагы шәхеснең хезмәтләре күргәзмәсе ачылды диеп кенә түгел, аның авторының безнең коллегабыз булуы ягыннан тагын да кадерлерәк. Дания Заһретдин кызы Гайнетдинова узак еллар буена Татарстан радиосының алыштыргысыз хезмәткәре. Шул кадәр матур әйбәт тапшырулар ясый ул. Һәм аны ничек бу сөйләшеп бетерә, ничек ышаралар икән, ничек моны яраталар икән дип тапшыруны тыңлаганда да кызыгып тыңлап торам. Аннар бер карыйсың, Дания менә дигән итеп матур китаплар да чыгара. Дөньяның шибәрлеген шул кадәр матур итеп ясый белергә дә кирәк. Бик матур итеп тапшырулар булса тапшырулар, музыка булса музыка, рәссамнар турында булса рәссамнар турында, балалар турында булса балалар. Шушы күп кырлы талант һәм бик тырыш кеше безнең коллективта шушындай кеше булуына мин шат та һәм без горурланабыз да. Иртән торып күзен ачуга Дания ханым эштә, иҗатта ул таңнан торып редакциягә йөгерә. Монда тапшырулар ясый, балалар өчен, яшүсмерләр өчен аның инде бер атнага 5 тапшыру ясый ул. Бу бик зур күләмле эш. Төне буе иҗатта, көне буе иҗатта, менә шушы иҗат аны сәламәт итә. Шушы бер туктап тормый торган бер хәрәкәт аны һаман яшәтә, алга өнди. Иртәнге 6-ларда безнең бүлмәгә килеп керсәң, инде анда кояш чыккан шикелле, нинди ел фасылы булуга карамастан, Дания апа тәмле чәй ясый. Без инде көне буе шул шифалы чәйләрне эчеп эшлибез дип әйтергә кирәк. Шушындай шәхескә сокланабыз, аннан үрнәк алабыз. Безнең коллективта менә шундый шәхесләрнең эшләве белән без горурланабыз. Ул элек булган, хәзер шулай, киләчәктә дә шулай булыр. Ягъни традицияләрне дәвам иттерүчеләр безгә тагын да килер, һәм инде безнең халкыбыз аларның иҗатына горурланып, сокланып карарлар һәм югары бәя бирерләр. Дания Гайнетдинованың күргәзмәләре соңгы 2 дистәгә якын елда төрле исемнәр астында Казанда, Татарстаныбызның районнарында гына түгел, Түбән Новгород, Мәскәү шәһәрләрендә дә куелды. Күп әсәрләре Төмән, Новосибирск, Германия, Финляндия, Төркия илләрендә шәхси күргәзмәләрдә саклана. Ни өчен соң үзешчән дип аталган рәссамның әсәрләренә шуның кадәр игътибарлык бирелә? Бу сорауга җавапны төрле яклап эзләп табып була. Гомумән Дания турында сөйләгәндә, мин аңа шаккатам. Менә нинди булат татар зыялысы, менә нәкъ шуның үрнәге. Шуннан да мин Данияның моңарчыда күргәзмәләрен күргәнем бар. Аның өендә дә карап йөргәнем бар. Әмма ләкин бүген иң шаккатырганы нык үскән. Ул инде хәзер Дания инде хәзер ул безнең профессиональ дәрәҗәгә җиткән. Мин менә шакланып карап бирим, хатта да эштән генә уйлап куйдым, мәсәлән, бу мәсьәләне күтәрергә рәссамнар берлегендә аны инде азайтып алырлык дәрәҗәгә үсеп җиткән шын рәссамга әйләнгән. Ул менә диңгез Дания ул. Аның күңел байлыгының шиге юк. Ул менә күкләрне ярата ул. Күкләр аша аның фикерләре әллә кайларга илтеп адаштырырга мөмкин безнең менә күңелне. Аннары соң менә шушы күргәзмә турында сөйләгәндә менә карап йөрисең, рәхәт булып китә. Чөнки Дания игътибар итә менә без яраткан каенлы, инешле җирләрне. Ул ярата басу кырында ат ашап кылын белән йөргәнне. Менә миңа да шулай эши, һәм минем кебекләргә күпләрне эши торгандыр. Аның мотивлары Алдагы рәсемнәргә мин карыйм да әле дә. Исләрем китә. Шул кадәр самимилек, шул кадәр шигърият, төсләрнең шундый гармониясе. Бу автор беркемгә дә буйсынмый. Аның өчен бернинди теге кагылгысыз законнар юк. Ул җил белән бара, дулкын белән бара. Монда инде мин соңрак эшләнгән эшләрне алып килдем беренчедән. Аннан соң инде төрле иштәлекле булсын дип тырыштым. Үземчә натюрмортта гади табигать күренешләре, бөтен ел фасылларында яратам, табигатьнең бөтен күренешләрен яратам. Иҗатымда шуларны яктыртып каласым килә. Мин күңел биреп эшлим, мин яратып эшлим. Мин иҗат
дөньясында яшим. Күргәзмәгә килгән һәр кеше үзен нечкә күңелле хатын-кыз карашы аша чагылдырылган гаҗәеп матур табигать дөньясында итеп хис итә. Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Искәндәр Гыймалтдинов, Татарстан яңалыклары.